Yıllar аншлаг белән барган легендар спектакльләр бар. Шуларның берсе 25 ел элек драматург Туфан Миннуллин әсәре буенча режиссер Фәрит Бикчәнтаев сәхнәләштергән Җан кисәккәем спектакле. Шуның адан кунагыбыз Татарстанның атказанган артисты Марсель Сәлимҗанов премиясе лауреаты Фәнис Җиһанша белән әлеге спектакль хакында сөйләшербез. Хәерле көн, Фәнис. Хәерле көн, исәнмесез. Мин әңгәмәгә керешкәнче менә шушы спектакльдән берничә өзек карарга тәкъдим итәм. Әйдәгез. Hey, kimler anda minin bilen sileşe? Siz kimler? Min. Hey, Min. hey, sin kim? Nesime. Baba, Nesime bağırıp nişlettiler seni. Elle tanımıysan indi. Tane, yine Nesime bunu tügülüyor. En indisi. Sen bizden Nesime bakşada nişem jirisin. Bakşanı ne bu? Mene tağa bakşa bulmuş abi. Olma ağaçlar üstü mutlaka. İki tavuk kunaklagan. Gezemetileri koraptıra. Suğar urlarına kırdın melle. Seni sağınıp kildim. Менә шундый яшьлек чорындагы без караган спектакль. Менә ничек булды аны сәхнәгә әзерләү, Фәнис, һәм бу кадәр популяр спектакль булыр дип күз алдына китерә идегезме? Шундай әйбәт сорау бирдең, Илдар. Буның тарихы безнең укып бетерүчеләр белән бәйле булды. Чөнки безнең курс менә 6 егет, 6 кыз бергә укыдык. Әйдәгез әле шуларны тарихка хәтле искә алып китик. Менә без монда имтиханнан соң, нәкъ менә шушы имтиханнардан соң инде без килеп эләктек әлеге спектакльгә. Чөнки ул биюле, җырлы, халык әкиятенә шүрәлегә нигезләнеп эшләгән әсәр турында язарга дип Фәрит Бикчәнтаев махсус Туфан ага Миннуллинга заказ бирдек дип әйтергә була. Һәм без инде укып бетергәннең икенче көнендә дип әйтергә, шушы спектакль өстендә эшли башладык. Менә монда мин утырам, менә мәрхүм Закир Шамизин Нурич уртада, менә безнең педагогыбыз Марсель Сәлимҗанов белән Фәрит Бикчәнтаев, инде арттагы җегетләрне, кызларны сез таныдыгыз микән, юк микән? Аларын инде спектакльгә килгәч чагыштырып карарга сезгә мөмкинлек булыр. Һәм менә шул тәкъдим ителгәннән соң, нәкъ безнең менә әлегенә күрсәткән фотода күренгән кешеләр өчен махсус атап Туфан bir spektakl yazdı. Onun birinci ismi Şurəli Jan Kisəgim diye atalaydı. Biz bu isimni bir de yaratmadık. Şurəli diye şu ekiyeti isimge tartmaydı. Güzel uzgertip bulmaz mı iken dedik. Ondan sonra o Jan Kisəkkeyiginen buldu. Meneminde benim saklanıp kalgan emirim var. Onda o Şurəli Jan Kisəkkeyim diye atala. İş 5. mayda başlanan 95. 59. numarlı emir bu. 95. yılının 5. mayında әлеге spektakl üstünde iş başlandı. Күрсәгез, мин монда әле режиссер ярдәмчесе дә һәм шур ролендә уйныйм. Шулай ук Рим ролендә дә мин, шуңа күрә мин бу әлеге әмер тактасыннан шыпырт кына алдым да яшереп куйдым. Ул вакытта компьютерлар юк, сакланмайды. Безнең Тавсыла Аухатова иде завтруп, ул инде бик борчылды. Кая китте әмерем, нишләргә белмичә интекте. Мин шуңа күрә Таңсыла апа сездән гафу үтенәм, зинһар өчен. Шушы сезгә тудырган авырлыкларымны кичерә күрегез. Менә шулай әмер чыкты да, инде нишлисең, кая барасың, рольләр бүленгән, эшли башлыйсың. Менә шулай иттереп 25 еллык спектакльнең тарихы башланып китте. Гаҗәп. Сезнең герой бик үзенчәлекле. Әйе. Ничек ошатып кабул иттегезме ул рольне? Яратып уйнадыгызмы? Башкалар ничегрәк кабул иттеләр? Беләсезме, әлеге спектакльне укып чыкканнан соң, пьесаларны укып чыкканнан соң бездә бик күп ниләр калды, фикерләр калды. Әле менә монда күрәсез, ул аракы шешәсе белән утыра. Бу инде безнең показ вакыты, күрсәтү вакыты. Минем әле монда прическалар шундый матур гына, ак күлмәкләрдән. Аны Марсель абый карады да, син бит инде алкаш булгач, әле нидә видеода күрдегез сез, шундый иске мускарак әйбер ки, һәм аягыңда боти булсын диде. Бути белән киеп чыктым инде. Ничек дип әйтергә, исереккә минем
не то что уйнысы килу түгел, протест дейді менім. Yok тіләмейм бірінші рол бит инде ул геройлар булып чыгасы килә. Укып чыкканнан соң да менә шул шүрәләр бу әкият геройлары бит инде. Ниндидер Мулла Нурвахитов белән Чапаев булып каласы килә. Исерек булып килеп чыкты инде. Менә әлеге фотода сез репетициядан берзе күрәсез, безнең Җәмилә ролендә Эльвира Садырова чыгарды әлеге спектакльне. Менә шундыйрак инде кыланып эшләдек. Без аны әлбәттә озын гомерле булар дип ул вакытта башыбызга да китермәгәнбездер. Ул хакта уйларга вакыт та булмагандыр инде безнең. Күрәсең, менә тамашачының мәхәббәте шулай спектакльне яшәтә. Әле бит ул чит илләрдә, фестивальләрдә дә күрсәтелгән спектакль, менә ул турыда да әйтегәл. 96 елда беренчеләрдән булып татар театр менә нәкъ шушы спектакль белән Европага тәрәзәне ачты дип әйтергә була. Без Жан Кисәкәем спектакль белән Оузбрук каласына яшьләр молодежный театральный фестиваль дип атала инде. Яшь артистлар фестиваленә эләктек. Без аны Оузбрук шәһәрендә күрсәттек, Германия яшьләренә. Аннан соң безгә шул Оузбрукның мэры килде. Ул кабул итте. Ул бездә ничектер теге бер әкияти әле шикләр ачылган гына вакыт, һәм без капиталистик илгә чыктык бит инде. Без Советлар Союзында үскән балалар өчен капиталистик илгә чыгу үзе бер вакыйга булса, менә безнең спектакльне шулай Германиядә аңлап кабул итүләре, ул икенче ни булды инде, шундый событие, вакыйга булды. Һәм шуннан инде җиңел аяк белән безнең инде Финляндия шикләре ачылып китте, аннан Төркиягә, Америка, Колумбия, Кытайга, шулай бара бүгенге көнгә менә пандемия булмаса, без бәлки бөтен дөньяны да иңләп, буйлап чыккан булар идек дип уйлыйм. 25 елдан соң да әйбит. 25 ел дәврендә спектакль ниндидер үзгәрешләр кичерде микән? Менә бик әйбәт сорау әйттең. Нәкъ менә шушы миңа калса үзгәрешләр кичермәүе, куелганда ничек тере организм булып сакланган, бүгенге көндә дә шулай дәвам итә, спектакльне яшәргә этәрә. Әлбәттә инде артистлар үзгәрделәр. Безнең инде шүрәлеләр, мәсәлән, Наилә Нәҗипова чыгарган иде, аны бүгенге көндә Илсияр Тохфатуллина уйный, Җәмиләне инде безнең Ләйсән Рахимова уйный, Нәсимә белән Рәсимә безнең Миләүшә Шәйхетдинова белән Әниса Сабирова иде. Хәзер Алсу Каюмова аның ролендә шүрәлеләр, шулай ук безнең Радик Бариев, Илтизар Мөхәммәд Галиев, Искәндәр Хайруллин, Илдус Габдрахманов калды. Инде минем партнерым шүрәлинә, ул инде Люция Хамитова. Без инде аның белән бергә уйнаганда ышкынып та алабыз шунда. Мин анда шыга башланган төрле сүзләр әйтергә тиеш идем. Менә ул кырыйда басып тора инде. Шыдан башланган, шунда мин ялгышып киттеп, шыга башланган ярамый торган сүзләр әйткәнмен, мин аны аңламаганмын. Тамашачы да аңламыйча калды. Миңа чыккач, мин әйтә, син нәрсә әйткәнеңне аңладыңмы соң дип аңлап әйтеп күрсәткәч, мин бик уялдым. Һәм һәрбер спектакльгә яңа сүзләр уйлап килә башладым инде. Шиномонтаж, шампанские, шарашка, шабашка, һәм ул минем әлеге исерек образына, бик теләмичә генә кабул иткән образыма ята да куя инде. Олай гына да түгел, безнең бит фанатларыбыз бар. Салават Фәтхетдинов белән Рөстәм Маликов, сезгә шиксез сәламнәребезне җибәрәбез. Без инде шаяртабыз. Сез утыра торган урында монда утырды шушы, монда утырды шушы дип куярбыз. Бер генә спектакльне дә калдырмыйлар. Киләләр һәм хәтта Рөстәм абый кереп миңа әйтә, менә бу җирендә Рим дип әйтәсең бит әле. Өстәле шунда да Рим, авызыңа текрим дип. Әйтеп кара әле шулай. Мин әйтәм, шуннан соң шулай ук тагы шыдан башланган шушындайрак сүзләр әйтте. Ни хикмәт, халык яратып, кабул итә, аннан үзе дә сигенеп инде шуны карап утыра. Камилләштерүдә булышалар. Инде менә бу спектакльнең юбилейын ничегрәк билгеләп үтәргә уйлыйсыз? Бу спектакльнең юбилей дип ул безнең менә мин килдем монда сөйлим, афишаларда юбилей дип бара. Сәхнәдә ул без спектакль итеп уйнаячакбыз инде. Ул башкаларыннан Белмим, күрәсең инде шул сәхнәгә чыгуыбыз белән аерылып тора микән инде. Ләкин әлеге тамаша алдыннан без телевизия менә сәхнәгә куйган Фәрит Бикчәнтаев режиссер, сәнгать җитәкчесе безнең, Сәлимә Әминова биюләрне куючы, Азат Хөсәенов композитор, музыкаларны язучы, аларны чыгарып, Сергей Скоморохов сәхнә бизәлешен, ул анда артта картина тора, ул теге танылган инде зур картина инде ул безнең иҗат
иткән менә шуларындан сөйләтеп аласыбыз килә кызыклы вакыйгаларны һәм әлбәттә инде без үзебез бөтен составта тезелеп басачакбыз. Менә бик зур рәхмәт сезгә. Тагын бер 25 ел гына түгел, 50 еллап эшләгән насыйп булсын. Уңышлар сезгә, Фәнис. Амин, димәк, тагы 25 елдан соң, бәлки әле 50 еллыгында да без очрашырбыз дип рәхмәт чакырганыгыз өчен, хөрмәтле тамашачылар, без сезнең барыгызны да бүген кичке сәгать 7-дә Алиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында Җан Кисәкәем спектакленең 25 еллыгын менә бергәләшеп билгеләп үтәргә чакырам. Мин Фәнис Җиһанша. Зур рәхмәт, уңышлар телибез. Студиябезнең кунагы Татарстанның атказанган артисты Марсель Сәлимҗанов исемендәге театраль премия лауреаты Фәнис